Кадерле дуслар, Татарстан халкы өчен 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак истә калыр. Әлеге уңайдан Тукай районы мөхтәсибәте конкурс игълан итә. Бәйгенең шартлары бик гади. 3 этаптан торган конкурсның һәрберсендә 15 сорау тәкъдим ителәчәк. Беренче турның һәр җавабы 3, икенченеке 5, өченче турныкы 10 балл белән бәяләнәчәк. Максатың сорауларга җаваплар язып безгә тапшыру. Бәйгедә теләгән һәркем катнаша ала. Сораулар балаларга да, өлкәннәр өчен дә әзерләнгән. Иң күп балл җыючылар 30 март көнне җиңүчеләр дип игълан ителәчәк. Бүләкләр бик затлы, катнашырга онытма.